Менә ул телеграмма инде сезгә аталып Кремльдән килгән. Язаларымда менә булай итеп Путин инде сезгә, уважаемый Акрам Имамович, от души поздравляю вас с юбилеем. На долю вашего поколения выпали тяжелейшие испытания Великой Отечественной трудности послевоенного времени. Кабул итеп алыгыз. Так, менә монысы инде сезгә районыбыз башлыгы Алмаз Сәлимшисеннән кечкенә генә күчтәнәш. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа нибары 9 яшь була. Әтисе беренче көннәрдә үк фронтка алына һәм малайның әтисен соңгы тапкыр күрүе дә шунда була. Әкрам 6 балалы гаиләдә иң олы ир-ат. Ачлы ялангачлы, ятимлек ачысы тулы яшьлек. Тормышына күнегет. Вот. Рәхмәт балалар корыйлар, Аллаһка шөкер. Шу. Тагын бабшым балаларга яхшы. Ник кызганыч, Әкрам Имам улының 62 ел гомер иткән җәмәгате узган ел бакыйлыкка күчкән. Бүген ул кеше улы гаиләсе тәрбиясендә, әтиләре аларга балаларын карарга булыша. Мин зурәти бик ялатам. Минем зурәти бик матур. Яхшы. Ул безгә постоянно булыша. Безгә теләкләр телим. Әти бит инде Аллаһка шөкер менә 90 яшькә барып җитте. Без монарга бик шатбыз. Әти, әни белән бергә яшәү бик рәхәт икән ул. Үзебездә әкрен генә вакыт үткән саен картаю ягына барабыз бит инде. Һәм әти әнинең кирәклеген, кеше тормышында мөһимлеген хәзер генә аңлый башлыйсың. Үзең вакытлар үтү белән генә. Шуңа күрә әтибез тагын узак иттереп безнең белән узак еллар бергә яшәсен иде. Без кудалар белән Аллаһка шөкер 13 ел инде тату гына, яхшы гына яшибез. Тагын да шулай тату яшәргә язсын. Тагын да кудага да исәнлек, саулык телибез. Әмзә авыл җирлегендә озын гомерлеләрнең саны арта. Узган елда 3, быел 2 кеше 90 яшьлекләрен билгеләп үткән. Берсенә 95 яшь тулган.